Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Мәгълүм булганса, Баймак төбәге элек-электән курайчылары белән дан тоткан. Шөкер, был бүген дә дәвам итә. 1794 елда музыка белгесе һәм этнограф Сергей Рыбаковтың был төбәктә гармонсыны саратуы гаҗәп тә һәммәк. Ул хәзерге Баймак районы Беренсет авылында Батыр Гәрәй Юлаевтың гармонда уйнауынан Сибай көйен һәм бейү көйләрен нотага язып алган. Әгәр без Батыр Гәрәй Юлаевты был төбәктә гармонда уйнау традицияһын башлаучы дип әйтсәк, үткән быаттың 60 елыннан бүгенгәчә хәзер 55 ел инде Башкортостанда гына түгел, чит илләрдә, кытгаларда иң абруйлы сәхнәләрдә сыгыш яһаган был баянсы тураһында, ул да Баймак төбәгенән Башкорт милли баянда уйнау мәктәбенә нигез халысларның бере дип әйтеп була. Хазина тапшыруында Башкортстанның халык Рәсәйдән аткарылган артисты Редик Ахмат улы Фәсхетдинов катнаша. Редик агай, һәр сыгышыгыз менән Баймак районы Темәс авылыннан. Һәр беләһегез бу турыда Әхмәт Зәки Вәлиди Башкорттың иң саф ырыуы Бөрьяндар дигән һәм уның Темәсте Башкортстанның беренче башкалаһы итеп хайлауы ла осраклы түгелдер. Һездән Темәстәр тураһында нәсел нәсәбегез, ата-әсәгез тураһында ишеткегә килә. Рәхмәт тарауыгызга. Лайыгыстым. Синең тапшыруыңа шундай тапшыру алып бару өчен мин тәүдә рәхмәт итеп китәм һиңа. Шундай матур итеп тапшыру алып бараң. Безнең туган авыл Темәс, үзең белеп тораң. Син миңа даже калага булып киттең. Шуңа мин шатмын. Ошо өйдә сезнең менән очрашуыма. Әлбәттә безнең авыл бик зур. Музыкага килгәндә минем музыка инструментлары булмагас, ул бәләкәй сактан Бакаев Ирек менән икебезгә бер гармон булды. Авыр сагына бит инде. Хуштан без уйнай башланы 6-7 яшьләрдә Ирек менән бергә. Минем одноклассник бергә укыны. Иң беренче кулланырга 6 яшьтә гармон алдыгы инде. Шул тирәендә 5-6 яшьтән бергә уйнай башлады. Атайыгыз, әсәйегез тураһында. Атайым иртә китте был дөньядан. 17 ранение алып, хугыштан исән кайтып, авыр сакта 49 яшендә китеп барды. 5 бала хугыштан, хугышка кадәр 5 бала. Хәзер өчәү югындаларның 7 бала алдык. Шулай. Атай бик талантлы кеше булды. Бейей торганы, йырлай торганы. Йырлай запистар калмаган иде. Әсәй иң беренче Галия Бануда уйнапсы булды минең әсәй. Иң беренче артистка булган иде. Атайыгыз озон көйләр йырланы инде. Темәстә аралары озон көйләр да. Атай күбрәк бейей торган. Нишләп шуңа Әхәт кустыла бейүгә китте, Самат кустыла бейей торган иң бәләкәй сакта. Мин инде үсә торгас, музыка тарта. Көндә чыгып китәм авылга, курай тавышын ишетәм, арттан ияреп йөрим. Бана ошо урында әлбәттә Темәстең үткән сактагы исән булган көчле курайчылары әлбәттә Мөхәммәд Кадир Галов. Мөхәммәд Гали һәм Хайдар Гали Әбсәләмовтар. Алар. Шулар артынан йөреп йөргән. Галимҗан Солтан Гейлдин. Әлхәмис Кужин. Миңлекол Арсланов. Мана ошондай курайчыларның артынан ияреп йөреп, барыбер гармонга ныгырган талагы. Курайга миңа ярамайын уйнарга. Курайга минең авыртты, үпкә авыртты. Шуңа мин шунда ато мин һәр курайчы була инде. Синең белән бергә уйнап йөрдем курайда. Һезнең 60 яшьлек юбилейга арналган кисәлә, бу кисәнең язмаһы Башкортстан телевидениеһының хаклана. Мана шул кисәлә һезнең бер туган кустыгыз Башкортстанның халык артисты, бейүсе, Хатганска каршы хәзер мәрхүм инде. Әхәт Фәсхетдиновтың сыгышы бар. Мана шул сыгышка карап алайык әле. Мине интернатта беткәч, кулына етәкләп, Рәзат Гамәз Гаскаров бейү ансамблен алып килде.
Шунда менің ғұмыр өтті 23 жыл, әлі мына 10 жыл сәнғат министрлігі системанда эшләп йөрим. Һиңа зур итеп рәхмәт ошо сәнгатькә килтереп, зур профессиональ сәхнәгә мендергәнең өчен. Ну, халыкка әйтеп киткәгелә, инде миңа рәхмәт әйтергә тиешең бер яктан. Чөнки программа ни эшләп алай дип. Мин 7нче бала туып килгән вакытта инде элек тугас инде безнең әсәй менә атайга зур рәхмәт. Заманалар хугыштан соң авыр булһала, шул минең туган теге декретный аксага баян хатып алдылар. Четверть баян. Шул ете баланан мына Редик агай уйнай башланы. И Олатай да әйтте инде, ошо егеткә бысрак теге эш бирмәгән. Ул баянсы булырга тиеш, аның таланты бар. Редик агай Ахат Кустаган әйтмешләй, декрет аксаһына һәргә баян алып биргәстәре, һәр баянда уйнауга наклап тотынагыз бит инде. Шулаймы? Шулай, юлай кусты. Хәзер ул баяндар бару юк ине, дефицит вакыты битендә. Магнитогорска барып, Альмира баяннан баян алып кайтып эшрәтте. Ул белекәй генә ине. Хәзер андайдар юк, чыгармайдар. Четверть баян тине бит. Четвертінде. Шунда күсү авыр булды. 2 рәтләнә баянга эшрәтте бик авыр. Көне-төне утырырга туры килә битендә. Хәзер уйнаймын. Бакаев ирек баянда юк инанда, гармонда уйнайны, шәп уйнаны, конечно. Беләгедән Бакаевта, минең одноклассник. Хәзер кайтты, минең тавышмында хәзер әйтәләр икән. Фасхдинстар семьянда көндә кунак, көндә туй дип әйтәләр. Мин көне уйнайм бит хәзер мондан. Менә безнең йорт. Менә бу бит инде. Хөкүмәт йорты бит. Вәлидән менә башкорт хөкүмәтенең йыгылышлары ошо бинала үткән бит. Янәс кенә бит инде. Менә 15 метр. Менә мин утырам уйнап. Мин әйтергә әйтәм, һез 10 бала, 10-ыгыз да мөгаен һәләтле булганыгыздыр. Һәр берегез сәнгатьтең ниндидер бер төрен хайларга мөмкин булгандыр инде һәр берегез. Юлай кусты. Миннән һуң бит инде бөтенләй уйнарга өйрәнде. Рифа кайда баянда уйнады. Ахат кустыла уйнаны. Самат кусты аккордеонга кусты. Рәмзә фортепиано уйнап әле укытып бирә Нальчикта пианистка. Югары белемле музыкант. Югары белемле музыкант монда без академ беттеле, анда Киевгасы анда яшәй. Үсмер генә сагыгызда 12 генә яшьтә сакта язмыш һәлгә бик авыр хана куя. Аны эскәшерүләгә инде. Авыр. Ну, мин рәхмәттән хирург, военный хирург булды, Гуреевич белән аны, Антонов Гуреевич. Алар данлыклы кешеләр. 60-нчы елларда аларның исеме телдән төшмәне халыкта. Күпме халыкты алар коткарды? Коткардылар. Шул исәптән минелә. Ничек булды? Хәзер һәмән дигән авылдан без кайтабыз. Марат Игишев минең тоже бергә укынык, бер классташ. Тракторда, рульда, артта өст косилка. Иң беренче рәттә утыра Хинаны белән яхшы мәрхүм инде Яхин Фәрит, тоже безнең минең классташ. Шул мине тотып ала. Мин үзем спортны атай бит, спорт белән заниматься ошты. Спортсмен, мин үземдән көсемдән нитеп, көсемә ышанып, хикрип менеп артка утыргайным, КД-35. Аяк инделә китте, гусине сарана. Мисаровку тартып алгансы, икән сая барып буралды. Все, сознание югалттым. Алып китеп талкастагына, талкас белән һаулаштым да, мен әйтәм, һине күреп булырмы талкасым. Иртән барды, операция үткән, сәгать 12-дә алып килгәннәр Баймакка, 5 сәгать эшләгәннәр операция. Мен исән калдым барыбер. Мине калдым. Ит турагы саша үткән аякты, аяк иттеләр. Аяк иттеләр. Һәм ошо аякта йөрөйбез. Һаман әле, Аллага шөкер. Менә бу медаль, мен һәргә элеп куйган итеп үтенгәйнем. Бу медаль бик кадерле медаль. Минең өчен шулай. Бу искиткеч медаль. Аны шуның тарихын әйтәләр. Бу бит монда зат вагонна пожар итеп атылган. Хәзер кайтып әсәй икмәккә барып килә улым, анда очередь була тизгәнә икмәккә. Үзе битендә магазинда эшләнә гомер буе. Мин еле аяктар разминка өчен сак йөрим. Хәл бар, килдем, что-то йөрәк түзмәй, өйдә что-то не то.
Мен хилгер ул яктан. Чувствительность деп атала. Хәзер кайттым, өйдә төтен, кусты отырган машина үстенә, тегү машина үстенән утырганда шарпа һызып ташлаган, аста Рәмзә кроватта утырган карындаш. Аңа 4 яшында карындаш, Самат куста 2 яш. Хәзер төтен бер нәмә күрмәй, яра 2 кат булмаган рам, матрас менән бергә асып төштем. Вот нинди состояние була икән кеше спасать түгесен балаларда. Нишләргә белмәйм. Аяк авырта, аяк хызлай. Ул вакытта хызлаган аяк менән нисек төшеп киткән матрас менән. Анда бер 2 минутка хуңлаган, весь. Рәмзә һеңлем кроватька ингәндә яткан, тегенән кыскыра. Абыл тик утыра өстә. Ул бәләкәй бит Самат кызды. Тугандар турында һөйләшеп утырабыз. Эргәлә һезнең иң якын туганыгыз утыра. Менә Гөлнур менән танышума түгел, аны мин бәләкәй сагынам беләм. Бәләкәйдән күз халып йөргәс, Баймакта. Сорашып булмады, сорашмады. Мин өйләнеп киттем Афганистанга. Афганистанга кайткач арсын туды. Анда авырлы инде. Арсын туды. Африканан кайткач Илшат туды. Гөлнур менән безне Аллаһ Таала бер-бере таныштырды, күрештирде, кавыштырды тиеминде. Менә 20 ел тола бергә яшәп ята, Аллага шөкер. Ритик ул бик тә итәгатьле кеше бит ул, ипле кеше. Туганнары ла бик һәйбәт. Алар бөтәһе лә мине матур итеп каршы алдылар. Үзләренең ризалыкларын бирделәр, Ритик белән безнең яшәп алып китүебезгә. Минең авырма вакытлар бик күп булды. Мин улымды югалттым, иптәшемде югалттым. Ритиккә рәхмәт. Ул мине нык кына төрле яктан да урыста нисек була әле поддержка. Терәү миңа, терәк булып яшәйбез инде. Уйлак чагыда әйләнеп кайтайык. 1962 елда Өфө сәнгать училищесын тамамлайыгыз. Баян классын да укыйыгыз һәм тамамлаган сакта һез Николай Чайкиндың баян һәм оркестр өчен концертын уйнайыгыз. Минең укытучым Петр Семенович Петров булды. Ул хукарыны килеп генә мине шайтып хәрмәп карый да, дөрес уйнайың. Балай косаклап алала инде, дөрес уйнайың. Күндә заниматься. Кызганычка каршы фондтан һезнең башкаруда Николай Чайкиндың бул концертын ядмаһын табып булманы. Фрагмент уйнаймы? Хәзер уйнайм. Әлбәттә. Всё, булды. Şolay rakıdı var. Bana 62 yılda uçuşun tamamlayır, evet. Ayı. 60 yıldan hezde filarmoniyaga işke sakıra. Kim? Atanlı Feyzi Gaskarov. Menimse Feyzi Gaskarov hezden bayanıgızda Başkurt milli muğun işitken. Uga Başkurt halk büyüleri ansambline, devlet ansambline nigid halkan kişi için bu en mühimi bulgan menimse. Şolaylar ayı. Bana hezden evet. Udegidin 75 yaşlık юбилей кисәгендә ансамбльдә уйнаган көйләрне иткәшерүгә осраклы түгел бит. Хәлдән бул юл башы. Баянда Башкорт милли моңы менән уйнаганлыгы өчен дә ярсылар Рамадан Ямбаков һәм баянга
ушул берларга ярата бит инде, әлеле йырлайлар әле. Сөләйман Абдуллин яратты шулай. Һәм Ишмулла Дилмөхәмәтов һеҙҙең баянға ушул берларга яратты тап. Бына ошо һеҙҙең шулай уйнағанығыҙ өсөн беҙҙә Ишмуллагайҙың һеҙҙең баянға ҡушылып йырлаған тауыш яҙмаһы бар. Hayrayla harhan dugasım Eddebedde talda yakında Hayrayla harhan dugasım Eddebedde talda yakında Dertlendirip hayrahan dugasım Men olayım kavşu hakkında Dertlendirip hayrahan dugasım Men olayım kavşu hakkında Баян телендә хандугас хайрауын ишеткәндәй булам. Был Альфред Айми өйрәтте. Султановтыҡы бит. Астың обработканыҡ. Нинде талантлы кеше булган. Да, аның менән бергә бит 12 йыл уйнаныҡ. Мәшһүр бейеүсе Мөхәммәд Идрисовты ла һеҙҙең баян илһамландырған. Баянсы, музыкантлар, ул бейеүсе йырсыларҙың ҡанаты. Шул ҡанатландырған беҙҙең ҡустымыз Фәсхетдиновҡа рәхмәт бөтә бейеүселәрҙән, йырсыларҙан. Беҙгә былай тип әйтә торғандар ине. Бas гармун көйөнә, басма иҙән йыйына. 80 йәшлек ҡарт та бейер Фәсхетдинов көйөнә. Фәйзи Ғаскаров бәйтендә Мөхәммәд Идрисовка әйткән, баяҡты үҙгәртмәй һаҡла, гел ҡурайға ғына бей тигән. Әммә ул Редик Фәсхетдиновтың баянына бей. Ни өсөн дип уйлайһығыҙ? Сөнки Редик Фәсхетдинов үҙенең баянында ҡурайсылар һымаҡ уйнай. Ҡурайсылар артынан эйәреп бирә. Ҡурайсыларҙың бөгөлөштәре менән уйнай. Дөрөҫ әйтәк. Берендә дә теге шит моң юҡ. Ҡурай моңо ғына бар бында. Бына шуның өсөн дә ул ихлас, рәхәтләнеп һүҙләрен әйтә-әйтә, башҡортса әйткәндә маз булып бейей бит инде. Һеңдереп бейенер шул шулай. Эрдек ағай, бына был һеҙҙең 60 йәшлек юбилей кисәһендә һеҙҙең өлкән улығын Арсендың да сығышы булды. Дорогой папа, еще в детстве, слушая твою игру, я очень полюбил баян, и за это тебе большое спасибо. И сейчас, учась в аспирантуре, я понимаю, что ни одна аспирантура, будь то аспирантура или консерватория, не заменит твой огромный артистический опыт, твою творческую деятельность, твой талант как аккомпаниатора, так и солиста. Музыкальный подарок.
кайда гана булмайык. Афганстан, Пакистан, Африка һәм башка илләрдә, кыткаларда бит. Һәм шуны игътибарга алайык. Шул халыкларның, шул илләрнең көйләрен отып алып, бында кайтып тәрегез бит. Һөдемтәлә бында кайткас, шул илләрнең бәюләренә куела бит әле. Бана һәрнең 75 яшьлек юбилей кисәһендә һәрнең кенә улыгы Илшат Фәсхетдинов, бәюсе Рузанна Исламова менән, ул Башкортстанның аткыланган артисы бит. Икәү бергә Бангладеш бәюен бәйнеләр. Талант 1% һәләт, 99% хезмәт дигән һүз бар. Ул юк, бу шул түгел бит. Дөрес әйткән ялда күсте. Ысында шулай. Әгәр дә һинең һәләтең булып та һин эшләмәгән икән, әгәр дә эшләмәгән икән, һәләт булып кына кала. Талант кайланмый. Дөрес әйткән. Менә шуга күрә лә мин нимәгә куанам тагы. Һеҙҙең ошо һәләтегеҙ, музыкант һәләте, сәнғәткә һөйөү һәләтегеҙ, атайларығыҙҙан һеҙгә ҡан менән, хәҙергесә әйткәндә ген дараша нисек күскән, шул һеҙҙең балаларығыҙға күсә. Киләсәктә Элинала Беләнселдә башҡорт моңдарын рәхәтләнеп яңғыратыр әле дип уйлайым. Аның теләге бар шул, минән һорай бит. Беләнселдә менә һәр баяндар башҡорт сәүнәгә, башҡорт моң менән Беләнселдә лә моғайын башҡорт моң менән уйнап була. Ишеү белә. Элина шуны тоя. Да. Һеҙҙән өйрәнгеһе килә. Ну, дөрөс әйтәк. Һин минең мәсьәләдә биш уҡып тик утырам. Ул бит бик яҡшы. Да. Ошонан ҙур бәхет бармы? Тимәк, Элинанан һуң туасаҡ, бүләсәләргә лә был күсәсәк. Сөнки Фәсхетдиновтар талантлы халыҡ, ҡан менән аны ла күсә, һәләт тә күсә һәм эш һөйөүсәнлек. Шулай бит. Ә был инде ҙур ҡаҙаныштарға килтерә, Рәдиә ағай. Был әлбиттә ижади бәхет дип әйтергә мөмкиндер. Һәм бында бит халыҡтың мөхәббәтен онотмайыҡ. Һеҙҙе хәҙер 55 йыл буйы кемдәр генә тыңламаны, кемдәр генә яратып тыңламай. Халыҡ
Мөхәббәт итеп атала бул. Әйе. Рәҗәй. Әйе. Бул зур бәхет. Шулай түгелме? Шулай. Мына ошо бәхеттең нурларына коенып, Гөлнур еңгәйемнән тагыла оҙон ғүмерҙәр йәшәргә. Амин. Амин. Шулай булсын. Dostluk, isənlə kavulıq diləyim. Rəhmət gəliyuqa.